Исәнмесез турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Төзелеш краннары ни өчен ава? Сәбәпләрен Нияз Рахман ачыкларга тырышты. Танылган җырчы Хәмия Фәрхинең вафатына 1 ел, аның каберенә һәйкәл ачтылар. Бүген Мәскәү сәгате белән 22:30-да ай тотыла. В среднем лунные затмения продолжаются именно 4 часа. Әлге күренешне кайда һәм ничек күреп булачак? Шулпан Касыймова ачыклады. Гади тракторчыдан алып, ачыш ясаучыларга кадәр бүген 43 кешегә Татарстан һәм Россиянең дәүләт бүләкләрен тапшырдылар. Казан Кремлендә аларны Алексей Песошин котлый. Укытучылар, табиблар, хокук хезмәткәрләре, механизатор һәм галимнәр. Нинди казанышлары өчен алар мактаулы исемгә лаек булган? Тантанадан Айзат Шаймарданов. Рафис Хаматов өчен бу иң зур бүләк. Бүгеннән ул атказанган механизатор исемен йөртә. Гомер буе тракторчы булып эшләгән, Кремль кебек урыннарда йөрергә яләнмәгән, өстәвенә аз сүзе дә. Ничә ел инде шушы һөнәргә сез тугры булып каласыз? 33 ел. Армиядан кайтканнан бирле. Монда тракторчыларда химик, хукук сакчысы һәм табиблар да. Алексей Песошин кулыннан барлыгы 43 дәүләт бүләге алдылар. Әтнәдән килгән физик укытучысы түзмәде, микрофонга килеп рәхмәт сүзләрен җиткерде. Үз эшен яратып, тырышып, кызыксынып, уңай нәтиҗәләргә омтылып эшләүче укытучының эше эзсез югалмый. Рәхмәт. Әбу Галим Фәрид Җамалиев аңа Татарстанның атказанган уйлап табучысы исеме бирелде. Ул Казан архитектура төзелеш университеты доценты. Башкалар төзекләндерә алмаган объектларга ул яңа конструкция алымнарын тәкъдим иткән. Беренче красное здание железнодорожный вокзалының национальный музей, проектный институтлар аны җимермичә торгыза торган решениялар бирә алмады. Шуңа күрә безгә туры килде аларны торгызырга яңа моңа кадәр беленмәгән яңа төрле конструктивный элементлар белән. То есть анда тимерне, кирпичне беркетеп, аңа өстәп бетон, аңа өстәп пластмасса, шулай итеп без аларны торгыздык. Һәрге көндә дә ул яшәп килә. Мен искиткеч дулкынланам. Үземнең хезмәтемне, инде гомеремне багышланган хезмәтемне шулай югары бәя биргәннәр өчен җитәкчеләребезгә, республика җитәкчеләренә бик рәхмәтмен. Әмма Россиянең ватан алдындагы казанышлары өчен 2нче дәрәҗәдәге орден медаленә 3 кеше лаек булды. Төзелеш министры урынбасары, Түбән Кама нефтехим һәм Казан оргсинтез хезмәткәрләре. Ваш талант, трудолюбие, стойкость делают нашу республику и страну сильной и процветающей. Желаю всем вам счастья, здоровья, благополучия, уверенности в завтрашнем дне. Искренне поздравляю вас с высокими наградами. Татарстан алга табада шушы кадрларга таянып эш итәчәк ди. Алексей Песошин алда зур максатлар, яңа эш урыннары булдыру һәм социаль яктан халыкны яклау. Айзат Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Башка темаларга: краннар ава кеше гомерләре зилә. Бу ел башыннан гына Татарстан төзелешләрендә 3 кеше үлгән, 5-се авыр тән җәрәхәтләре ала. Белгечләр фаҗигагә китергән төп сәбәпләрнең берсе дип краннарның дөрес эшләмәвен атый. Аларның яртысының кулланыш вакыты күптән чыккан. Краннар ни белән, ни өчен шундый башка сыймаслык хәл? Нияз Рахман ачыкларга тырышты. Көчле җил Казан краннары нык сынады бу ел июнь аендагы давыллар вакытында аларның тизлеге хәтта секундына 20 метрга кадәр җитә. Нәтиҗәдә зур төзелеш техникасы да чыдый алмый, алар ава. Бүген фаҗига булган төзелеш мәйдан территориясын урап алганнар. Төзелеш өлкәсендә таләпләр һәм нормативлар шактый, шул исәптән ул краннарга да кагыла. Мәсәлән, көчле җил вакытында 15 метрдан артса, гомумән эшләр тукталырга тиеш. Альберт Камалиев урамында исә эшләр бара һәм кран янәшәдәге йортка ава, хәтта аның диварларына зыян да сала. Монда табигать бәла казалары вакытында эшләү таләпләре дә бар. Кран кабинасында махсус җиһазлар җил көчен күрсәтә икән. Ни өчен кран ауганын хәзер тиешле органнар ачыклый ди белгечләр. В зависимости от вида крана у него свои. Аның кабинасында аннометр дигән җайланма урнаштырылган. Ул йөртүчегә җил хакында мәгълүмат бирә. Тавыш чыгара я булмаса уты янарга мөмкин. Бүген бу гадәттән тыш хәлне тикшерү дәвам итә ди белгечләр. Росехнадзор карамагында 8 меңнән артык махсус күтәрү техникасы. Төзелешкә кереп һәрберсе тикшерүгә хокуклары юк икән. Бары тик мөрәҗәгать булган чиракта гына урынга комиссия чыга. Планда булмаган тикшерү прокуратура белән берлектә генә. Техника чыннан да шактый искергән диләр. Срок службы кранов, если не указано в
Kranlarның эшләү вакыты ул 20 ел, Татарстанда аларның күбесе иске 50%-ның инде эшләү вакыты чыккан. Алар барысы да экспертиза үтәргә тиеш. Краннар авы чыннан да еш очрый. Соңгы мисал Биектауда 5 июль көннегенә була. Быелның апрель айында Казанның Тукай урамында кран шулай кунакханәгә ава. Менә бу кадрлар моннан 4 ел элек булган фаҗиганеке. Чаллы шәһәрендә зур техника 11 катлы йорттан егыла. Нәтиҗәдә кранчыны кабина кыса. Быел исә экспертиза 4 кранның эшен туктаткан. Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Фатирга бәяләр артырга мөмкин, ләкин торак алырга теләп алданучылар булмаячак. Фатир өчен өлешләп түләүдә урнашачак яңа тәртипләр белән таныштырдылар. Бу хакта бүген төзүче ширкәтләр, банк вәкилләре һәм белгечләр бергә җыелып сөйләште. Алар видеолемтә аша үз сорауларын Россия Дәүләт Думасы депутатына да бирде. Үзгәрешләр кем файдасына һәм кемнәрнең тормышын кыенлаштырачак? Айзат Шаймарданов шул турыда. Яшиннар гаиләсе фатир алуда алданып, бүген дә торак көтүчеләр рәтендә 5 ел элек алар соңгы акчаларын фатир төзелешенә сала, тик йорт салынып бетмәй, Яшиннар ярык тагарак алдында кала. Без кредитка акча алып бөтен сумманы керттек. Йорт 4 ел элек төзелеп бетәргә тиеш иде. Инде 5 ел әтиянләрдә торабыз. 2 балабыз үсеп килә. Алга таба фатир өчен өлешләп түләүнең яңа тәртипләре мондый чиракларга юл куймаска тиеш. 1 июльдән яңа үзгәрешләр өлешчә гамәлгә керде. Хәзер канун нигезендә фатир алырга теләүчеләр белән төзүче ширкәт арасында банк кизү торачак. Это полностью исключает возможность появления обманутых дольщиков. Яңа тәртипләр фатир алырга теләп алданучыларны булдырмаячак, төзүчеләр артыннан контроль булмый. Банк төзүче ширкәткә максатчан кредит та бирә, бөтен түләүләрне карап барачак. Ягъни банкта төзүчеләр escrow счет ачачак. Фатир алырга теләүчеләр шунда акчасын кертәчәк, ә төзүчеләр исә акчаны эш тамамлангач кына ала алачак. Цены увеличатся в любом случае, потому что бу фатирлар өчен бәяләрнең артуына китерәчәк, чөнки escrow счетлардан акчаны бөтен төзелеш тәмамлангач кына ала алачакбыз. Бу акчалар тик ятачак, аларга банк процент өстәмәй. Ә без төзелеш вакытында ничек тә эш алып барырга үзебезне яшәтергә тиеш. Шуңа да без буларны исәпкә алып фатирларга бәяне арттырырга мәҗбүр булачакбыз. Бу хакта бүген Казанда банк һәм төзүче компания вәкилләрен җыеп фикер алыштылар. Очрашуда видеолемтә аша Мәскәүгә дә чыктылар. Россия Дәүләт Думасы депутаты Николай Николаевтан шәрехнамәләр сорадылар. Как видится, меры стимулирования застройщиков к переходу на счета escrow до 1 июля 2019 года. Очень важно, чтобы регионы проводили разъяснительную работу среди граждан. Escrow счетларны ачу әлегә ихтыярый булып кала. Инде 2019 елның 1 июленнән ул һәр төзүче ширкәткә мәҗбүри булачак. Шунысы ачык, яңа тәртипләр алып сатарларга да юлны яба. Фатирларны арзан бәягә сатып алып, соңрак төзелештән соң 20-30%-ка кыйммәтрәк итеп сатучылар инде булмаячак. Айзат Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Якынын кочырган трамвай линиясе Казанның Айдаров урамында яшәүчеләр хәзер иртән будильник түгел, трамвай тавышына уяна. Биредән узган һәр вагон каты тавыш чыгара һәм күңел тынычлыгын ала ди җирле халык. Монда рельслар тәмам ингән, алар каты тавышның сәбәпчесе булып тора. Тынычлык эзләүче халык зарын Нияз Рахман тыңлады. Казанның Айдаров урамы 8-нче ай йөртенешесеннән трамвайлар әнә шулай каты тавыш чыгарып йөри. Хәзер җирле халык рельслар урыныннан күчкәнди, хәтта аны безгә үлчәп күрсәтәләр. Около 3 сантиметров перепад и каждый день стук. Монда яшәүчеләр бу тавышка тәмам түзәр әмәл калмады диләр. Йокылары качкан. На нервы действует все. Нидер шартлаган кебек бит тавыш әйтерсең, мылтыктан аткан кебек бөтенләй йоклап булмый. Биредә яшәүчеләр хәзер тәрәзәләрен һәм балкон ишекләрен ябып йоклый, истибулга карамастан башка чара юк диләр. Айруча пенсионерлар газапчыга иртә яткач һич йокыга китеп булмый дип сөйли әбиләр. Көндүздә төнлә дә трамвай һаман җыри бит инде ул. йоклап булмый. Трамвай йөргән сайын шулай. Йоклап булмый инде сезгә, әйме? Конечно, йоклап булмый. Трамвай йөртүчеләр дә теге сикертмәле җирдән көненә беренче тапкыр уза. Пассажирларга да үзләренә дә дөрес булмаган рельслар зур уңайсызлык тудыра. Минус, конечно. Әлбәттә, бу бик начар, техникага да зыян килә бит. Моннан 2 көн элек кенә әлеге хилафлыкны бетерү турында җитәкчелеккә гариза юлладык. Ясыйбыз дип әйттеләр. Подпрыгивает с такой скачок. Сикертә бит башта трамвайның алды, аннары арты хәрәкәткә килә. Әлеге пассажирлар трамвайда сикереп йөри, Айдаров урамында яшәүчеләр өчен трамвай күрә алмаслык транспорт чарасына үрелә. Җитәкчелек сүзләренә караганда рельсларның шулай тавыш куптаруына һава торышы сәбәпче. Мондай ситуациялар барлыкка килә температура аркасында. Температура түбән яки биек булганда металл структурасы үзгәрә, һәм стыклар барлыкка килә. Инде бүген рейсларны рәткә кертергә вакыт бирәләр. Димәк, тавышлы трамвай белән җирле халык арасында нәфрәт тамамланырга тиеш. Өлкәннәр тынычлыклар, пассажирлар җырлап йөрер дип ышанасы килә. Сак булыгыз, ишекләр
yo'la. Tramvaylar şabak qalada, bir tramvayşı yap-yaş qız bala, sağ bo'ling'iz vagon qo'zg'ala. Нияз Рахман, Альбина Меңнебаева, Александр Лобанов, Яңа Ғасыр каналы. Әлеге сюжет эфирға әзірләнгән вакытта трамвай юлындагы хилафлыкны төзәткәннәр Кабушкин исемендәге депо директоры Ринат Җәлалов шулай дип белдерде. Ремонт эшләре сыйфатлымы, юкмы, Айдаров урамында яшәүчеләр шушы төнне үк беләчәк. Без исә алардан бу турыда сорарбыз. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруның төп чыгарылышын карыйсыз солдагы минутларда. Хыялдагы бассейн. Ознакайда ачык һавада уникаль су куену урыны барлыкка килде. Монда ял итү урыннары республиканың башка шәһәрләрендә дә барлыкка килерме? Филүзә Хәмидуллина белеште. Скульптура табышмак. Кыңгыраулар аяк асларында кебек менә карасаң, ничектер үзенчәлекле. Бауман урамында урнаштырылган татар атысыны ни өчен бәхәсләр уятты? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Бүген танылган җырчы Татарстан һәм Башкортстанның халык артисты Хания Фәрхинең вафатына 1 ел. Шул уңайдан аның Казанның Яңа Татар бистәсе зиратындагы каберенә таш куйдылар. Кабатланмас җырчының ташы да бик үзенчәлекле, аннан тамашачысы күңелендә мәңге яшь һәм матур булып калачак Хания елмаеп карый. Ташта шагыйрь Роберт Миңнуллинның җырчыга аның үлеменнән соң багышлап язылган шигырь юллары бар. Шибәрлеген күз алдында, моңнарың күңелләрдә. Ничекләр генә түзәрбез, моңнарың түгелгәндә дийләр. Фаҗигале төстә драматург Гафур Каюмовның гомере өзелде. Ул Арча мәдәният йортында торбалар өстенә егыла. Тиз арада хастаханәгә илтәләр, тик операция вакытында аның йөрәге туктый. Гафур Каюмовны бүген туган авылы Яңа Әсәрдә дә җирләделәр. Аңа 59 яшь иде. Ул озак еллар Республика күчмә театры, хәзерге Тинчурин театрында эшләде. Татар академия театрында артист булды. Галия Бануда Исмәгыйль, Асылъярда Шәрәфетдин, Жанбаевичта Хаим һәм тагын күп санлы рольләрне уйный. Гафур Каюмов язган Мирас, Һинд кызы, Оч күзеңне мин монда пьесалары татар һәм башкорт театры сәхнәләрендә куела. Соңгы вакытта Гафур Каюмов Арча халык театрында музыкаль хезмәткәр булып эшләде. Айтида бары тек ир-атлар гына. Бүген Иннополиста мәктәп укучылары арасында информатика буенча Европа олимпиадасы башланды. Татарстанга дөньяның төрле илләреннән яшь программистлар җыелды. Һәр илдән 4 катнашучы. Россия командасында Татарстан укучылары юк, әмма алар инде алдагы этапка халыкара олимпиадада составына керде. Тулырак Ләйсән Сабирова. Иннополистан фотолар 20 Европа иленә китеп бара. Беренче 4 фото Финляндиянең Эспо шәһәренә. Егетләрнең инновацион шәһәрдән тәэсирләре көчле, калырга да уйлап торалар. I expect a lot from this Olympiad. Миңа Иннополис бик ошады, университетына керергә уйлап торам. Киләчәктә математика белән шөгыльләнергә уйлыйм. Монда барлык шартлар да бар. Информатика буенча Европа олимпиадасы 16 яшькәчә 120 катнашучы арасында уза. Барысы да егетләр. Россиянең Мәскәү, Санкт-Петербург һәм Липецкидан 4 үсмер тәкъдим итә. Сөйләшергә яратмыйлар, аларга иң катлаулы биремнәрне чишәргә бир. Дома проезжаю задачи. Вот. Иногда решал по 5-6 часов в день. Информатика буенча Европа олимпиадасын Россиядә уздыру хокукын алуда узган ел Болгариядә безнең укучыларның 3 алтын һәм 1 көмеш медаль яулавы ярдәм итте. Уздыру өчен Иннополистан да кулай урын юк иде. Organizers and Innopolis team. Профильле министр катнашучыларны Иннополис төзелүнең тарихы һәм мондагы мөмкинлекләр белән таныштырды. По информационным технологиям применяется Иннополиста мондый дәрәҗәдәге ярыш уздыру өчен бөтен шартлар да бар. Биремнәрнең дөрестлеген автоматик рәвештә тикшерү системасы кулланыла. Укучы нәтиҗәсен тиз арада белә ала. Ярыш 3 этапта узачак. Иң күп балл җыючылар Япониядә үтәчәк халыкара олимпиадага бару хукукын ала. Ярыштан кала олимпиадада катнашучыларны бай мәдәни программа көтә. Аларны Татарстанның истәлекле урыннарына алып барачаклар. Иннополистан Ләйсән Сабирова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Әбиләр актив уку алдынгылары булган 1000-нән артык егет кызны үзенә җыйды. Биредә сәләт яшьләренең традицион зур форумы уза. Танылган шәхесләрнең мастер-классларында шөгыльләнгәннән соң җырлап биеп күңел ачачаклар. Тагын ничек ял итәләр, форумнан Руслан Хысындинов белеп кайтты. Менә шулай форум ачылышына сөенеп, күмәкләшеп җырлап бийләр дә, әләнне дә күтәрәләр, әмма Гариф тармагы җитәкчелеге яшьләрне зур бәйрәм белән котлый. Позвольте вас приветствовать на... Бер генә форумда бер-берсен кабатламый хәзерге вакытта биредә 15 илдән 1000 мәктәп укучысы һәм студент ял итә. Хәтта Кырымның Бакчасарай районыннан килүчеләр дә бар. Они являются лидерами. Форумга үз җирлекләренең лидерлары килде. Алар үзләрен табигатьне саклауга исә хәрби патриотик юнәлештә уңышлы күрсәткән балалар. Яңа дусларны табарга тели,
чынлап ике телле мөхиткә шумып татар теленнән дә яңа белем алырга, чөнки күп кенә балалар хәтта татар телен белмичә монда килеп, алар инде татар теленә карата аларның кызыксыну хисләре уяна һәм инде мәктәпләренә кайтып өйрәнә башлыйлар. Хәзерге вакытта 12 чатырда мастер-класслар баралар, барысы да сәгать ярымга исәпләнгән. Мисал өчен, әлеге чатырда волонтерлык турында сөйләшәләр. Киләчәктә бу яшьләр зур чараларда волонтер булып та эшли ала, тәҗрибәле белгечләр чыгышын һәркем игътибар белән тыңлый. Һәр кеше үзенчә лидер булырга тиеш. Ул күп группаларда түгел, үзе өчен лидер булырга тиеш. Шуннан бәләкәй цельләр куярга тиеш үзенә. Волонтер рәвешендә килдем. Монда барлык балалар, барлык оештыручы комитет, барлык волонтерлар шункалык күтәренке кайф белән эшләр, хәтта минем китәсе дә килми. Миңа бик ошый, чөнки монда бик күп дуслар таптым мин үземә. Бүгенге чара зур флешмоб белән төгәлләнде. Алексеевск районыннан Руслан Хусайдинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Аякларында кыңгырау, сыртында татар авылы төшендә бәхет билгесе бу атнада Казанның Бауман урамында скульптура табышмак барлыкка килде. Исегезгә төшерәбез, фин рәссамы Рафаэль Сайфуллин иҗат иткән «Конь страна» Кремль метро станциясе каршына урнаштыру карарын 2016 елда кабул иткәннәр иде. Иганәчеләр табылгач, татар аты үз урынына баса, әмма шундый ук җәмәгатьчелектә бәхәсләр уята. Кемдер бу татар аты түгел, жираф ди, кемдер киресенчә бик үзенчәлекле сәнгать әсәре ди. Яңасынны без дә карап кайттык. Ну, ладно, кумган это национальное все-таки что-то, да? А вот шестеренки, что это такое? Новосибирск туристлары скульптуру табышмакны шишәргә тырыша. Үзе ат, үзе түгел дә кебек. Река времени, может быть. Не знаю, может, какие-то были достижения. Какое-то переплетение, да, фольклора, религии. Улы юлның тузанында калды минем эзләрем. Татар халык җырлары сүзләре ат өстендә урнаштырылган махсус калкулыкта язылган, анда татар авылы күренеше күргәнегезчә мәчет тә бар. Ә инде скульптурның үзенә килгәндә ул чыннан да татар милли бизәкләренә бай. Биредә борынгы савыт-саба үрнәкләре дә, терләкияти геройлар да, ә инде атның алгы өлешендә бәхет сиңа дип язылган. Шуңа күрә туристларның күбесе әлеге скульптураны үзенә күрә бер бәхет һәм теләк теләү урыны буларак кабул итә. Уйланырга мәҗбүр итә, ничектер аның кыңгыраулар аяк асларында кебек менә карасаң. Жираф. Ты думаешь, что жираф? Вы думаете, что это конь? Да. I don't know. I suppose it's kind of Tatarski culture. Нәрсә икәнен төгәл әйтә алмыйм. Татар мәдәниятен чагылдыра булсын. Әлбәттә, атка ошаган. «Конь страна» скульптурасы фин рәссамы Рафаэль Сайфуллинның беренче шундый иҗат җимеше түгел. Финляндиянең Турку шәһәрен аның «Конь счастья» дигән сыны бизи. Соңгы эше белән ул тарихи ватаны Казанга карата мәхәббәтен белдерергә тели. Әмма һәйкәлне урнаштыргач, күпләр ат шундый булмый инде дип ризасызлыгын белдерде. Муйны гына түгел, озынлыгы гына түгел муйнның. Аяклары да, башкасы да бу өчен жираф. Безнең халкыбыз менә әйткәнчә дөньяның ярсыннан артыгын яулап алган шушы ат белән. Ат өстендә татарлар. Ир-ат дигән сүзне инде бу нинди иргә похоже? Бу стиляга какой-то. Этот символ помимо показа коня еще показывает состояние человека. Ә менә Казанның шәһәр төзелеше совет әгъзасы Герман Бакулин исә сынны шаткан. Бу очракта татар аты аллегорик символ ди ул. Есть люди, которые предполагают, что Кемдер сынны реаль тормышка якын булырга тиеш дип саный кемгәдер, нәкъ менә шундый символик сурәтләр ошый. Миңа калса, Казанда төрле авторлык карашларына урын булырга тиеш. Ничек кенә булмасын, «Конь страна» халыкта кызыксыну уята. Яңа скульптура янында фотога төшү өчен чиратта җыела хәтта. Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зиярдинов, Яңа Гасыр каналы. Ачык һавадагы яңа бассейн Азнакай курорты дип йөртәләр һәм биргә ял итәргә күрше районнардан да киләләр. Әлеге масштаблы ял урынын Азнакайлыларга нефтчеләр бүләк иткән. Проект барлыгы 60 миллион сумга төшә, анда ял итү өчен нинди мөмкинлекләр бар? Филүзә Хәмидуллина репортажында. Бу көнне бигрәк тә балалар көтеп алган. Үзәктә театраль күренешләр, уеннар, төрле конкурслар, аватар, алтын балык, пиратлар бар да нәни кунаклар өчен. Синхронлы йөзүчеләр аеруча да таң калдырды. Күп еллар бассейн эшләмәгән иде. Бик сөенде качылган өчен. Бу республикадагы бердән-бер шундый ачык һавадагы бассейн. Мәйданы 3000 квадрат метрдан артып китә. Бирегә хәтта күрше районнардан да килгәннәр. Без көнләшәбез даже, белмәләр көнләшәбез, потому что бездә югалай. Зур рәхмәт әйтәсебез килә безнең администрациябызга, балаларга шундый йөрергә урын булды. Үзебез өчен дә бик яхшы, идеальный.
Менә шушы зур бассейнның тирәнлеген 3 өлешкә бүлгәннәр. Әгәр дә суның тирәнлеге менә монда 1 метр икән, инде теге башта ул 2 метрдан артып китә. Янәшәдә генә менә шундый балалар бассейнында ясап куйганнар. Монда суның температурасы күпкә югарырак, чөнки бассейн һәрвакыт җылытылып тора. Әлеге бассейн гомумән тулаем алганда чит ил курортларыннан бер нәрсәсе белән дә аерылмый. Дөрес, аяк астында ком урынына менә шундый таш, бетон. Әлеге урында элек ташландык ясалма сулык була. Республикада ял итү урыннарын реконструкциялау программасы барлыкка килгәч, аңа яңа сулыш өрергә булалар. Район өчен уникаль бу проектны нефтчеләр ярдәме белән 4 ай эчендә тормышка ашыралар. Бөтен халык исеменнән, балаларыбыз исеменнән бик зур рәхмәт үзебезнең нефтчеләребезгә. Хәзер инде исән-сау гына менә чыпылар була күрмәсен, рәхәтләнеп ял итсеннәр. Һава торышы матур торсын. Бер Турцияда кирәкми, бер Египетта кирәкми. Үзебезнең Турция, үзебезнең Египет Благоустроенного. Заманча су чистарту технологиясе булган мондый зур бассейн ачылышы бөтен район өчен зур вакыйга. Биредә халык сәламәтлеген ныгытып, физкультура белән шөгыльләнер дип уйлыйбыз. Суны чистарту өчен заманча 10 фильтр һәм насослар урнаштырганнар. Бассейн территориясендә медпункт бар. Коткаручылар да биредә алтау. Безнең халыкларны коткарырга, әйтеп бирергә, сикермәскә борчыклардан әйбәт кенә изергә. Янәшәдә генә футбол һәм волейбол мәйданчыгы да кырып куйганнар. Якын киләчәктә балалар өчен бассейнны киңәйтергә дә уйлыйлар. Ознакайдан Филүзә Хамидуллина, Ирек Хабибуллин, Яңа гасыр каналы. Бүген күк йөзендә гасырга бер була торган тарихи күренеш иң озак вакытка ай тотыла 103 минут буена. Бүген тагын бер уникаль астрономик күренеш Марс җиргә бик якын киләчәк, аны гади күз белән дә күреп булачак дип белгечләр. Марсны һәм ай тотылуны карау өчен ни вакытка күзне төбәргә кирәк булачак, Татарстан халкы да әлеге кызыклы күренешләрне күзәтә алырмы? Шулпан Касымова белә. Казан обсерваториясында ай тотылуны күзәтергә әзерләнәләр. Алар аны визуаль телескоптан караячак. Әлеге прибор бик иске булса да, аның ярдәмендә күк йөзендә барган күренешләрне якыннан һәм бик төгәл күреп була. Мондый җиһаз Россиядә бердән-бер, ә ил буенча 26 гына. И в зависимости от того, какой мы окуляр поставим, Әлеге телескопның зурайтылуы нинди окуляр куюга карый. Хәтта тонык күренә торган күк җисемнәрен дә күзәтеп була. Хәзерге вакытта монда 80 кратлы зурайткыч тора. Бүген ай тотылу Россия шул исәптән Татарстанда Мәскәү вакыты белән 11-нче яртыда башлана, 12-нче яртыда бөтенләй белән капланачак. От Земли, соответственно, каждый может себе представить. Бүген ай җирне күләгәсе төшкән урынның уртасыннан ук үтәчәк. Шул вакытта ай тотыла. Чөнки җирнең күләгәсе айның диаметрыннан 4 тапкыр зуррак. Айның тотылуы 103 минут дәвам итәчәк. Маслы күләм мәгълүмат чаралары аны куе кызгылт кыңгыр төскә керәчәк дип яза. Галимнәр бу сүзләрне кире кага. Ай тотылган вакытта караңгылык күзәтеләчәк диләр. Бүген тагын бер уникаль астрономик күренеш Марс җиргә бик якын киләчәк. Мондый күренеш 15 елга бер тапкыр кабатлана. Аны гади күз белән дә күреп булачак дип белгечләр. Планета не таких размеров, как Луна. Марс планетасын шәһәрдә яшәүчеләр дә, авыл кешесе дә күрә алачак. Планетаны бүген күрми калсагыз, кайгырмагыз, аны иртәгә дә күреп булачак. Казанлар исә ай тотылуны КФУның астрономия һәм космик геодезия кафедрасы верандасында карый алачак. Башталарга кыска метражлы фильм күрсәтелә, соңыннан инде әлеге вакыйганы телескоплар аша карарга мөмкин булачак. Белгечләр ай тотылуны шәһәрдән читтә караңгы урында карарга киңәш итә. Чөнки мондый вакыйганың бар гүзәллеге кешенең үз күзләре белән күрүендә. Я знаю, что сегодня будет лунное затмение. Я узнала это из интернета и собираюсь смотреть на кафедре астрономии и физики. Для нас все лунное затмение сделали. Это не просто так. Бүген күк йөзендә булачак тарихи вакыйгаларның бергә туры килүе сирәк күренеш, шаһитлары булырга ашыгыз. Шулпан Касымова, Андерсон Тальцев, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Спортта нинди яңалыклар бар? Безнең танылган ветеран спортчыбыз Мәхмүд Шакиров безнең 75 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Гандбол белән шөгыльләнүчеләр пляжда дөнья чемпионатында көч сынаша. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Болгар радиосы тәкъдим итә 30 август Пирамида концертлар залында Болгар радиосының бәйрәм концерты. Катнашалар Айдар Калимов, Гүзәл Уразова, Данир Сабиров, Илсия Бадретдинова, Венера Ганиева, Филис Каһиров, Ришат Туфатуллин һәм татар эстрадасының популяр йолдызлары. Башлана 18 сәгатьтә бәйрәм концертына рәхим итегез. Бездә рассрочкага барысын да алырга мөмкин. Алабызмы? Ни телисез, шуны алып китегез.
Meizu M6 Note smartfonu oyuna nibara 583 so'mga ham bir türev ulekka. Sizni Eldoradoda kutamiz. Модернизация – основа конкурентоспособности и залог эффективности промышленных компаний. Современное производство постоянно развивается, отвечая новым запросам времени. Внедряются новые технологии и новые принципы работы. Повышается эффективность использования ресурсов и человеческого капитала. Казань-Оргсинтез. Непрерывное развитие. Ждешь скидок? Спеши в автоцентр марка Nissan на Чуйкова. Там Nissan Almera от 545 тысяч рублей. Звони 4 пятерки 3 единицы. Российский исламский институт продолжает набор по следующим направлениям подготовки: теология, лингвистика, экономика, журналистика. Время жарких предложений в Азинавто. Только в июле автомобили «Лада» с выгодой до 155 тысяч рублей. Успейте совершить выгодную покупку на особых условиях. Азинавто, Минская 1, телефон 512 12 12. Заведи «Ладу» летом и выгоду получи при этом. Гранту, Весту и X-Ray. Забирай у нас скорей. Выгода до 115 тысяч рублей и выгодный кредит. Автоцентр «Парус». Подробности 5 541 541. Внимание! Объявляется открытый конкурс «Туристический сувенир 2018». Подробности на сайте tursouvenir16.ru. Невероятно, незабываемо, немыслимо! Грандиозное шоу «Цирк на воде». Новая программа «Остров сокровищ». Русалки, клоуны и озорные животные устроят бал-маскарад. Яшы 75-ке жетсе дә, йөгерү ярышларында ул яшьләрдән дә җитезрәк җилдерә. Ветеран спортчы Мәхмүд Шакиров бу көннәрдә туган көн уңайыннан котлаулар кабул итә. Ул үзенең юбилеен да Үзәк стадионда үткәрде. Буыннары сызлый башласа, дарулар кулланырга түгел, физик күнегүләр башкарырга тотына ул. Хәрәкәтнең иң зур дәва җанга шифа икәнен Мәхмүд абыйдан да яхшырак аңлаучы кешеләр бар микән? Ветеран үзе профессионал спортчы буларак старт алдыннан тыныч булырга тырышса да, бүгенге вакыйгадан дулкынлануын яшерә алмый. Дулкынлану түбәдән дә бигрәк. Мәктәпне 4-5-легә тәмамлап, 12 ел вакыт узгач, Мәхмүд абый спорт остасы нормативын башкарган. Чаңгы спорт һәм җиңел атлетика буенча җиңүләр санап бетерерлек түгел. Авыр чакларда действительно шулай әкрен генә темпта җигереп кайтсаң, урманга чыгып, или паркка чыгып, ул стрессларны да сымайт итә, җиңел генә темпта җигерү или чаңгыда җөрү. 46 ел буе Казан авиация заводында эшләй, үзе генә түгел, башкаларын да спортка җәлеп итә. Инде менә күп еллар ветераннарның җиңел атлетика җәмгыятен җитәкләй. Үзе спортчы да, остаз да, оештыручы да. Аның кебек төп һәм тирән гаделлек белән эшләүче менә калса бик сирәктер. Юбилей котлаулары йөгерү ярышы белән дәвам итте. Көчле һәм тугры дуслар булганда җиңүләргә ирешергә була ди ветеран спортчы. Мәхмүд абыйны без дә 75 яшьлек юбилей белән тәбрик итәбез. Динамо Казан туплы хоккей командасы 100%ка диярлек әзер һәм тупланган. Команда беренче ачык күнегүләрне үткәрде. Клубка 10 яңа уенчы кушылган. Динамоның яшьләр составында чыгыш ясаучы спортчыларның да зур мөмкинлекләре бар. Уенчылар бу сезонда җитди максатлар белән чыгыш ясарга әзерләнә. Казанда пляждагы гандбол буенча дөнья чемпионаты уеннары дәвам итә. Россиянең ир-егетләр җыелма командасы Катардан килгән көндәшләрен 2-1 исәбе белән җиңеп ширек финалга юллама алды. Казан су буендагы комлык безнең кызлар өчен дә шактый уңышлы булды. Россиядән яклаучы гүзәл затларыбыз Норвегия спортчыларына бернинди дә уңай мөмкинлек калдырмады. Нәтиҗә 2-0 һәм безнең кызлар ширек финалга әзерләнә. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, алдагы ял көннәрегез матур үтсен, исән сау булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава тырыша. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күпе телисезме? Данил Майстер моны чаңга ашырыр. Июль айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Майстер, Казан Восстание урам 23-нче йорт. Телефон 2 167 166.
Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көн якын чыгышта. Бөгелмә, Боолоз, Накайда булытлы, температура 30 градус жылы. Төн якын чыгышта Түбән Кама, Таныш, Лабугада булытлы, ләкин явым-төшмәсез. 31 градус. Төн якта Минзәле, Әгәрҗе, Менделеевскида урыны белән яңгыр булу ихтимал. 31 градус жылы. Төн якын батышта Орша, Кукмара, Балтачта шулай урыны белән генә яңгыр көтелә. 31 градус. Көн якын батышта Болгар, Бой, Чүпрәледә булытлы, явым-төшемнәр көтелми. 32 градус жылы. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда булытлы һәм явым-төшмәсез. 31 градуска кадәр жылы булачак. Алда көннәрдә температуралар бераз түбәнәя, явым-төшемнәр ихтималы аз. Башкалабыз Казанда булытлы, явым-төшемнәр көтелми. 30 градустан 32 градуска кадәр жылы. Төн яктан талгын җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 46%. Җирнең магнит хөртыныш. Татарстанда янгынчы куркынычы саклана. Ут белән эш йөрткәндә игътибарлы һәм сак булыгыз. Әлеге менә шулар сезне һава торышы белән Альбина Шахапова таныштырды. Ялларыгыз яхшы һәм күңелле үтсен. Сау булыгыз.